Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler. Allah Teala'nın selamı, rahmeti, hem bereketleri olsun har başlarımızga da. Allah Teala necir sevapların versin. Şu dinin anın, cuma günün, hamdaki Allah'ın Subhanahu Teala'nı zorlap şu meşlerge kilip gıybedet kılgan için Allah Teala günahlarımızı geçirip rahmetinden ayıra kurmasın. Hamdaki etken har bir hamd senelerimiz Allah Teala'ga erişip etken har bir salavat şerifelerimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine erişirge nasip olsun. Muhterem Müslüman kardeşler, indi bugün sizlerle kutaya targan sözümüz inşallah bunlar tuğanlık hisleri turunda. Tuğanlık hisleri turunda hem şuşu tuğanlık hislerin saklaw turunda. Bir qaraganda bizning indi yangi yıl jite şolay bit. Yangi yılның нәрсә дип сөйлисең инде yangi yılda şolay. Yangi yılda сөйләрлек әйбер юк, muhterem kardeşler. Indi yangi yılны бәйрәм итәргәме соң, итмәскәме соң дигәндә, моның турында инде сез бик күп ишеткәнегез булды. Камил хәзрәтнең мөфтинең дә моның турында әйткән сүзләре бар. Шулай ук башка галимнәрнең дә моның турында әйткән сүзләре бар. Абу Ханифа рахимахуллахның да әйткән сүзләре бар. Шушы сүзләрнең бөтенесенә карасак, muhterem kardeşler, шушы яңа ел бәйрәмен инде безгә бәйрәм итәргә рөхсәт ителми. Ул тыелган булып санала, безгә бәйрәм итәргә ярамый. Инде бәйрәм итәргә ярамый дигән сүз ул нәрсә дигән сүз? Димәк, бу көндә нинди бәйрәм йолалар эшләнсә, әйтик, чыршы бизәү, бүләк бирү, шулай бит, я булмаса да кыш бабай кар кызын чакыру, я булмаса инде гирляндалар ясап, монда шулай бит иләрне бизәү, булар бөтенесе тыелган булып санала. Ләкин яңа ел белән котлау тыелмый. Яңа ел белән котлау тыелмый. Ни өчен дигәндә, яңа ел белән дигән сүз, мәсәлән, без инде аны үзебез котламыйбыз, әлбәттә. Әмма безне котласалар, сезне дә шулай ук дип җавап бирергә тыелмый. Ни өчен? Чөнки яңа ел ул үзе дини бәйрәмгә катнашы юк. Яңа елның. Чөнки ул Рождество түгел. Ул элекеге теге мәҗүсиләр бәйрәме дә түгел. Ул яңа ел, ягъни яңа шулай бит инде милади елның башыгына. Шуңа күрә инде шулай дип әйтү, мәсәлән, яңа ел белән дип әйтү, яки янда сезне дә дип әйтү, бу инде бу очракта тыелмый. Әмма бәйрәм итү, без санап киткән әйберләрне эшләү, булар инде тыела. Булар инде тыела. Чөнки булары аның христиан диненнән, мәҗүсилектән һәм башка шулай башка диннәрдән алынган йолалар булып санала. Мәсәлән, Абу Ханифа рахимахуллах мөселман булмаган кешеләрдән, мәсәлән, христианнардан йомырка алуны тыймый. Әгәр дә мәсәлән сиңа христиан кешесе йомырка бирсә ди, бүләк итеп, күчтәнәч, күрешен кертеп бирсә, алырга була, халал ризык. Ләкин ул аны Пасха вакытында буяп кертсә, алырга ярамый ди. Пасха вакытында буяп кертсә, алырга ярамый ди. Ни өчен? Чөнки аларның бәйрәмнәрендә катнашкан буласың. Бу инде бәйрәм рухы белән бирә ул сиңа аны. Бәйрәм рухы белән бирелгән бүләк була, muhterem kardeşler. Менә шуңа күрә инде шундый нечкәлекләре бар дип әйтергә мөмкин. Бүген инде туганлык хисләре турында сөйләүнең мәгънәсе нәрсәдә, muhterem kardeşler? Без инде шушы дәүләттә яшәгәнлектән, шулай бит яңа елны бәйрәм итмибез дисәк тә, барыбер бу яңа ел көнендә ял көне бирәләр. Шулай бит инде. Бу ел менә шулай ук 10 көн ял, 30-ы, 31-е, 8-сенә кадәр ял көннәре булып санала. Бу ял көннәрен ничек үткәрергә? Кай вакытта сыйларда менә бу ял көннәрендә без нишлек соң дип. Ачуланыргамы, ачуланмаскамы, бәлки эшкә чыгаргадыр бу ял көннәрендә, шулай бит инде. Мәйтәм, кыш уртасында бирелгән шушы ял көннәре, айның 3тән бире, 10 көн, Аллаһның рәхмәте инде ул безнең өчен. Без бит хыялланабыз, шулай бит, ураза тотарга рәхәтләнеп. Ләкин эш кымачаулый. Менә 10 көн буе ураза тотасың. 10 көн буе шулай. Без хыялланабыз тәһаҗҗүд намазлары укырга, төннәр буе теге укып чыгарга, күз яшьләрен агыза-агыза, эшкә барасы бар дибез инде, шулай бит, шуңа күрә укый алмыйбыз. Монда 10 көн буена рәхәтләнеп, шулай бит укып чыгарга була. Бер кем сиңа кымачауламый. Шулай ук инде без хыялланабыз кунаклар чакырырга һәм кунакка барырга. 10 көн сиңа бирелгән, шулай бит инде. 10 көн бирелгән, дусларыңны, якыннарыңны кунак итәргә, үзең дә кунакка барырга. Һәм иң мөһиме, якын туганнарга йөреп чыгарга. Якын туганнарны йөреп чыгарга. Бу инде яңа ел бәйрәме хисабына түгел, шулай бит. Аның рухына түгел,
бәлки менә шушы ял көннәрен файдалы итеп үткәрер өчен. Туганнарың янына барып, хәлләрен белеп, чөнки бит туганнар белән хайран күрешмәйбез инде, дөресен генә әйткәндә. Күрше белән күрешеп торасың, янында торганда. Туганнар янына кайвакытта елга бер күрешкән туганнарыбыз да бар. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы форсаттан файдаланырга мөмкин. Бөтенесендә дә иншалла Аллаһ Тәгаләнең әҗр савапларын ала алабыз. Инде мөхтәрәм кардәшләр, туганлык хисләрен саклау бу шушы дөньяның нигезе дип әйтсәң дә ярый, шулай бит инде. Дөньяның нигезе дип әйтсәң дә ярый. Ни өчен дигәндә, бу туганлык дигән нәрсә, бу Аллаһ Тәгаләдән бирелгән әйбер. Мәсәлән, бар дуслар, син аны инде танышып аласың. Дөньяда шулай бит. Бар эш эзләп табып аласың, яки эш сине эзләп таба. Бар һөнәр, син аны өйрәнеп аласың. Ләкин туганнарны Аллаһ Тәгалә бирә. Син сайлап ала торган әйбер түгел ул. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә биргән туганнар һәм син туган вакытта ук сиңа инде билгеләнгән менә шушы кешеләр сиңа әтияни итеп, абый, сеңгел итеп шулай бит инде, һәм башкалар. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, бу Аллаһ Тәгаләнең биргәне. Менә моны инде без берничек тә бәхәсләшеп кабул итмичә булдыра алмыйбыз һәм без аны кабул итәргә тиешбездер дә. Инде Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я юханнасу тaqu rabbakumул-лази халакакум мин нафсин вахида. И кешеләр ди, Аллаһ Тәгаләгә тaqва булыгыз. Монда кешеләр диелә. Мөэминнәр дими, мөселманнар дими, Аллаһ Тәгалә әйтә кешеләр ди. Гомумән бөтен кешегә мөрәҗәгать итә. Аллаһ Тәгаләгә тaqва булыгыз, Раббыгызга ди. Ул сезне бер җаннан барлыкка китерде ди. Без бер җаннан барлыкка килгәннәр бөтенебез дә. Булай уйлап карасак, шулай бит без бөтенебез дә туганнар. Бөтенебез дә туганнарбыз. Булай глобаль рәвештә уйлап караганда, чөнки барыбызның да атасы бер шулай бит. Ва халака минха зәүҗәһә ва бәҫҫә минһума риҗалан кәҫиран ва ниса. Һәм менә шушы җаннан Аллаһ Тәгалә аңа парын ярата ди. Ягъни Адам алейһиссәламның үзеннән үк Аллаһ Тәгалә ярата аңа парын, хатынын. Шуларның икесеннән ди Аллаһ Тәгалә әйтә: Без барлыкка китердек, аннан соң ирләрне һәм хатыннарны ди күп итеп ди. Ягъни тормыш алардан китте. Димәк, Аллаһ Тәгалә шулай бит һәрбер кешене аерым-аерым теге Адам алейһиссәлам кебек балчыктан ясаган кебек штампова итмәде. Уйлап карагыз әле. Мәсәлән, заводтан машина чыга, алар туган түгел шулай бит. Аларны ясый бер кеше. Алар бер конвейердан чыгалар гына. Әмма кешеләр алай ясалмый. Кешеләр үрчиләр шулай бит инде ата-анадан. Ягъни бер ата-анадан туа балалар, ул балалардан тагын балалар, алардан тагын балалар. Менә шулай итеп без үрчедек. Моның хикмәте нәрсәдә? Бөтенебездә шулай бит туган булсын өчен. Без башка кешедән ваз кичә алмыйбыз. Син миңа беркем түгел дип әйтә алмыйбыз. Чөнки ул кеше, син кеше, синең безнең атабыз Адам. Менә шушылай итеп Аллаһ Тәгалә кешеләрне бәйләп куйды бер-берсенә. Теләсә теләмәсә дә, ул кеше бер-берсенә бәйләнгән. Ул бер-берсеннән ваз кичә алмый. Миңа беркем кирәк түгел дип әйтә алмый, миңа хайваннар кирәк дип әйтә алмый. Бер-берсенә бәйләнгән. Без аны үзебез дә сизмибез хәтта. Кай вакытта минем кешеләрне күрәсе дә килми дисең, бер атна урманга барып яшәп кара әле. Берәрсе белән сөйләшәсе иде дисең шулай бит. Бер кеше белән күрәсе, берәр кешене күрәсе иде дисең, изләп йөри башлыйсың үзең аннан соң. Менә бу безнең бәйләнешебез. Җан тартмаса, хан тарта дип әйтәбез бит әле шулай. Шулай ук инде Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваттакуллаһа аллази тасаалуна бихи вал архам." Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз ди, сез аның исеме белән үзара сорыйсыз ди. Ягъни Аллаһ исеме белән сорау ничек була инде ул? Шулай бит. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен дип сорыйлар бит. Хәзер инде бетте. Андый сүзләр кызганычка каршы Аллаһ ризалыгы өчен эшләле, ради Бога дип урыслар әйтәләр шулай бит инде. Менә бу сүз синең Аллаһка ышанганыңны һәм минем өчен түгел, теге кеше өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен эшләле дип әйтүне аңлата. Вал архам. Туганнарның туганлык җепләреннән тақва булыгыз ди. Ягъни туганлык җепләрен саклагыз ди. Куркыгыз шуннан ди. Инна Аллаһа кана алейкум ракиба. Аллаһ Тәгалә сезне күзәтүче ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә бу бер генә аятта да безгә бик күп нәрсәне аңлата. Безнең бер җаннан барлыкка килүебез һәм Аллаһ Тәгаләгә тақва булу ул туганлык хисләрен саклау. Аллаһ Тәгаләгә тақва буласың килсә,
туганлык хисләрен сакларга кирәк. Бу Аллаһы Тәгаләнең куйган тәртибе, куйган кануны. Шулай ук икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Вa'будуллаһа ва ла тушрику бихи шай'ан". Аллаһы Тәгаләгә гыйбадат кылыгыз, аңа ширик китермәгез ди, бер нәрсәдә дә ди. "Ва бил валидайни ихсанан", ата-анагызга яхшы карагыз ди. Яхшы мөнәсәбәттә булыгыз ди. Ата-анага беренче Аллаһ Тәгалә безгә хәзер кешеләрне санап күрсәтә, кемнәр белән без яхшы мөнәсәбәттә булырга тиеш. Кемнәр белән араны сакларга тиеш. Беренчесе ата-ана, "Ва бизил курба", якыннар белән ди. "Вал ятама", ятимнәр белән яхшы мөнәсәбәттә булырга. "Вал масакин", мискиннәр белән. "Вал джари зил курба", туган күршең, ягъни синең күршең туган булса ди. "Вал джарил джунуби", һәм туган булмаган күрше. Любой күрше, шулай бит инде. Чөнки бу очракта бик Аллаһ Тәгаләнең айыруы да хикмәтле. Күршенең хакы бар, әле ул булай гына аерым да. Туган булса да, булмаса да, мөселман булса, булмаса да, ул күршенең аерым хакы бар. Аны хакларга кирәк. "Ва сахибил җанби", шулай ук якын туганыңны ди, күршеңдәге якын туганыңны ди, танышыңны, дустыңны ди. "Ва бинис сабил", һәм игътибарлы булыгыз ди, юлчыга, юлчы кеше, сәфәрдә булган кеше. Ягъни аны игътибарсыз калдырмагыз. Ярдәм сораса ярдәм итәргә, ашатырга, ашыртырга, кунарга урын бирергә. "Ва ма малакат әйманукум", һәм шушы сезнең кулыгызда булган, кул астында булган кешеләр. Элек ул кыллар булган инде шулай бит. Хәзер кыллар юк, хәзер бәлки синең кул астында булган туганнар, якыннар, балалар, хатыннар шулай бит инде. Һәм эштәгәрдә берәр эштеңдә кешеләр булса, аларны да моңа кертергә була. "Инналлаһа ла юхиббу ман кана мухталан фахура". Аллаһы Тәгалә тәкәббер, мактанчы кешеләрне яратмый ди. Менә шушы кешеләргә ярдәм итмәгән зат ул мактанчык, тәкәббер була. Ягъни үзен истен куя. Буларны түбәнсетә. Булар миңа беркем түгел дигән кебек аларга караучы була ди. Шулар арасында без әйттек, мөхтәрәм кардәшләр, якыннар, туганнар. Әти-әнидән кала икенче урында якын туганнар килә монда. Әгәр уйлап карасак, шулай бит инде тәртип белән бара монда. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим: Ва ати зал курба хаккаху". Туганыңа, якыныңа ди, аның хакын бир ди. "Вал мискин ва бинис сабил ва ла тубаззир табзира". Шулай ук мискингә, юлчыга үзләренең хакларын бир ди. Нәрсә дигән сүз бу? Хакларын бир. Һәр бер затның да хаклары бар. Мөселман кешесенең хакы бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, алар 6 ди. Әлбәттә алар күбрәк тә булырга мөмкин, шулай бит. Әйтик, тиш кергәндә ярхамукалла дип әйтүдән башлап, үлгәннән соң җеназасына баруга кадәр бу мөселманның хаклары. Син аңа мөселман кешегә шулай карарга тиешсең. Әгәр дә ул мөселман икән, синең кебек намаз укый икән, кыйблага карап шулай бит. Синең кебек намаз укый икән, бетте. Бу синең өчен мөселман һәм синең хакын хакларга тиеш. Бар хаклар ата-ананыкы, бар балаларныкы, бар шулай ук туганнарныкы. Туганнарның хакы шулай бит, ул да булса туганлык хисләрен, җепләрен саклап тору синең яктан. Алар саклыймы, юкмы, ансаларның проблемасы. Алар саклыймы, юкмы, аларның проблемасы. Ләкин син сакларга тиеш. Син ул хакны үтәргә тиеш. Мин һәр вакыт әйтәм, менә ирләр белән хатыннар да кайчаганда әйтәләр, менә ирем акча алып кайтмый, аңа буйсынмасам ярыймы? Ул хакын үтәми, шулай бит. Ну, син дә үтәмәскә дигән сүз түгел бит инде ул. Син дә үтәмәскә дигән сүз түгел бит. Ул аның эше үтәмәү. Ә синеке үтәү, син асы синең эш. Икегездән аерым сорала. Бу очракта да шулай, туганнар үтәми кайчагында. Сине якын итмиләр, күрергә теләмиләр, туйларга чакырмыйлар мәсәлән анда шулай бит. Хәзер инде ул хәбәр караганда әйбәттә, туйга чакырмау шулай бит, расход чыкмый. Акча чыкмый шулай бит, һәм иң мөһиме, хәрәм табында утырмыйсың. Ансы да әйбәт хәзер. Ул якы да бар. Шуңа күрә мөселман булуның плюслары бар аның хәзерәк. Туганнар алдында. Инде мөхтәрәм кардәшләр, сине алар якын итмиләр, хәлеңне белмиләр, ләкин син белмәү дигән сүз түгел. Син чакыр. Син чакыр мәҗлисеңгә дә, туеңга да, туган көнеңне үткәрсәңме, башка бер сәбәп белән җыеласыңмы, әлбәттә матур сәбәп белән шулай бит чакыр. Киләме, юкмы аларның эше. Әйтә икән анда аракы юк, мин килеп тормыйм дисә, аның эше. Ләкин син чакыр шулай бит. Монсы инде
синең аларның хакларын үтәү. Ярдәм кирәк булса, беренче булып бар. Ишеттең икән авырып китте, хәлләрен бел. Ишеттең икән акча кирәк, акчаң булса тотып бар. Менә шулай ярдәм итәм, шуның кадәр мөмкинчелегем бар дип мин. Менә бу инде син, мөхтәрәм кардәшләр, шушы хакларны үтәү. Алар үтәми икән, ансы аларның проблемасы. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Мен сарраху ан ямудда лаху фи гумриhi ва юс'у лаху фи ризqihi ва юдфa'у анху митата су фалияттақиллаһ ва лиясил рахимаху." Әгәр дә кеше ди гомере озын булуын теләсә ди, һәм ризыгының киң булуын теләсә ди, ягъни бай булуын теләсә ди. Шулай ук ахыргы көннәрендә матур яшәргә теләсә ди. Бу кеше Аллаһы Тәгаләгә тәкъва булсын һәм туганнар белән араны сакласын ди. Аллаһы Тәгалә белән тәкъва булып, туганнар арасын саклау, булар икесе булар бәйле бер. Без әйттек башта шулай бит, тәкъвалык ул туганнарның арасын саклау дидек. Туганлык хисләрен саклау дидек. Бу тәкъвалык үзе. Менә шушы икесе бергә булулары сиңа бирә 3 әйбер. 3 плюс. Шулай бит. Димәк, нәрсә бирә? Син инде гомерең озыная. Гомернең озын булуы ул әлбәттә, аның бар әлбәттә начар яклары да, шулай бит инде. Ләкин гомумән алганда һәрберебез дә озак яшәргә телибез. Менә шушында хәзер мөселманнар бит инде, без үлемдән курыкмыйбыз, Аллаһка шөкер, шулай бит. Мин үләргә әзер дибез инде, күкрәк кагып. Шунда температура күтәрелеп китеп, урын өстендә ятсаң шулай бит инде. Аха ди, уже жим-жим куркыта башлый, шулай бит. Уже йөрәкләр тибә башлый, үләм ахырсы дисең. Килде ахырсы бу дисең, шулай бит. Килде ахырсы бу дисең, үләм ахырсы дисең. Курка башлыйсың барбер. Һәрбер кеше дә барбер яшәргә тели. Бу безнең инде Аллаһ Тәгалә салган бер шундый бер теге инстинкт дип әйтик инде, фитра ул безнең. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә озын гомерне бирә. Мөхтәрәм кардәшләр, бер караганда мөселман кеше үлгәннән соң рәхәт яши кебек, шулай бит. Ләкин иман белән ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип яшәгән тормышка бер нәрсә тигезләшә алмый. Бер нәрсә дә аның белән тигезләшә алмый. Бу дөньяның бөтен матурлыгы менә шушы иманда ла илаһа илляллаһ дигән сүзләрдә. Шул бизияны. Дөньяның матурлыгы менә бу агачлар, күкләр, ниләр, берсе дә сагынырлык түгел алар. Җәннәттә алар бөтенесе дә матуррак. Ләкин җәннәттә булмаган бердән бер әйбер бар бу дөньяда. Ул ихтияр. Ихтияр, ягъни право выбора һәм үз теләгең белән беркем сине мәҗбүр итмичә, Аллаһы Тәгаләне күрмичә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне күрмичә, аларга иман китереп, ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтү. Менә бу дөньяның бизәге. Бу бары тик бу дөньяда гына бар. Кабердә бу юк. Син аны кабердә телләрен кипкәнчә әйтсәң дә ул булышмый. Кабердә. Җәннәттә шулай ук намаз укыйсы юк. Ла илаһа илляллаһ диясе юк. Анда понятно инде, ла илаһа илляллаһ, анда җәннәтне күргәч инде син кая сәлсең, Алла юк дип әйтсәң шулай бит инде, дурак түгел бит инде син. Анда, ләкин бу дөньяда менә ул сынау. Бу дөньядагы сынау. Бу дөньядагы иң кадерле әйбер менә шушы. Шуңа күрә дә озын гомер ул бик рәхәт. Ла илаһа илляллаһ дип әйтеп яшәсәң, аңа бер нәрсә дә тиң була алмый. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде акчаның күп булуы ул инде миңа калса уже не обсуждается даже. Шулай бит инде. Монда аны беркем дә хәзер миңа кирәк түгел дип әйтми. Бөтенебез дә ризыгыбызның киң булуын, акчабызның күп булуын телибез. Менә монда кемне генә алып әйтсәң дә, хәтта иң тақва кешегә дә әйтсәң, монда акча кирәкме дисәң, кирәк, менә садакалар биререм ди, ул шулай бит инде. Хыяллана инде. Бирми инде ул барбер. Акча күбәйгәч ул теге бай кешедән дә саран кеше юк, шулай. Акча күп булган кешедән дә ябан кеше юк. Алардан алып булмый бер нәрсә дә. Инде шулай бер акча кирәк булды да, ну хәлле дус малайларга инде хәлле дусларыма мөрәҗәгать итеп чыктым, шалтыратып бөтенесенә берсе дә ярдәм итмәде. 5 баласы булган теге гади рабочий булып эшләгән бер кеше акча бирде. Аның үзенә ярдәм итәргә кирәк инде, шулай бит. Ул аның миндә җыелган акча бар ди, йорт салырга дип җыям ди, миңа әле кирәк түгел, алып тор хәзрәт ди, миңа әйт. Шул ярдәм итте. Шуңа күрә ул теге әлбәттә, ләкин акчаның киң булуы синең үзеңгә рәхәт. Шулай бит. Балыгның киң булуы синең үзеңгә рәхәт ул. Шуңа күрә аны бөтенебез дә телибез. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, начар ахыры гомеребезнең начар булуы.
Бөтенебез дә гомернең ахыры матур булуын телибез. Кай вакытта кеше гомер буе авырлык кичерә, рәхәт яшәр өчен ахырдан, рәхәт күрер өчен. Менә шуңа күрә дә ахыры бик мөһим гомеребезнең башына караганда. Менә шушы ахырың да синең әйбәт була ди, әгәр тақва булсаң һәм туганлык хисләрен сакласаң ди. Инде мөхтәрәм кардәшләр, иншааллах, рус телендә дә сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о родственных связях и о родственных отношениях. Почему? Потому что, во-первых, сейчас родственные отношения предаются как никогда. Предаются как никогда. Сейчас такое время, что даже родители отказываются от детей. Я бы сказал, что дети отказываются от родителей, потому что это уже, да понятно как бы. Такое не удивляет. Но родители отказываются от своих детей. Брат отказывается от брата. Сестра от сестры. Тети, дяди от племянников. Все отказываются друг от друга. Сейчас вот как раз такое страшное время, дорогие друзья. И это считается нормой. К сожалению, это даже афишируется. Например, если посмотреть какие-то там звезды, там, сцены, там, актеры и так далее, у каждого из них есть какой-то отвергнутый родственник, который со временем говорит: он со мной как не общался 20 лет, 25 лет, там еще сколько-то. Вот эти слова губят на самом деле всю его карьеру, популярность и все его благие дела. Потому что он не общается со своим самым родным человеком. Братом, с отцом, с матерью, с ребенком и так далее. Эти люди в угоду своей карьере предали своих родственников, родственные отношения. С другой стороны, дорогие друзья, у нас у татар, альхамдулилля, ну и у мусульманского, тюркского народа, так скажем, да, в общем, у мусульманского народа родственные отношения еще, альхамдулилля, в более лучшем положении, чем у других. Альхамдулилля. Да? Хотя тоже появляются уже предпосылки, уже страдаем от этого. Поэтому в Татарстан даже называют, как бы, система власти в Татарстане называют клановой. Да? Клановый. То есть приходит один человек, и он тянет всех своих родственников. Оказывается, это хорошо, видите как? По исламу это хорошо. Нет. Поддерживать родственные связи это не означает давать им высокие посты, денежные места. Надо относиться к ним справедливо. Надо поддерживать родственные связи, но тем не менее, чтобы это не было в ущерб народу, чтобы это не было в ущерб работе, делу. Например, если твой зам, прекрасный человек, справляется со своей работой, а у тебя братишка ходит без дела, ты же не будешь увольнять своего зама и брать братишку, который ничего не умеет делать. Правильно? Хотя так и делают. Так делать не надо. Это не поддержание родственных связей, это уже немножко другое. Вот поэтому поддержание родственных связей, конечно, оно немножко по-другому. Но тем не менее, то есть все равно татары живут вот этими родственными связями. Такое есть. Альхамдулилля, даже анекдот я вам уже рассказывал, да? Даже такой анекдот про татар придумали, да? Вам, который я уже рассказывал про немцев, когда взяли в плен, немцы взяли в плен русского человека, привели его, допрашивают, где ваши танки, сколько у вас людей, пулеметы, туда-сюда. Он говорит: я ничего не скажу, я коммунист там, пытайте меня, пытают, ничего не говорит, расстреляли. Привезли белоруса, то же самое, пытают, ничего выводить нельзя. Я, говорит, коммунист, я родину не продам, все расстрелять, говорит. Приводит татарина. Ты кто такой? Говорит, это, говорит, татарин. Расстрелять, говорит. Немец говорит: почему расстрелять? Пытать надо же, спросить. Сейчас, если начнешь, говорит, спрашивать, найдутся общие знакомые, родственники, говорит, по-любому надо будет отпускать. Поэтому, говорит, лучше сразу расстрелять. Да. У нас татары, когда с друг другом общаются, да, как они общаются? Они говорят: ты откуда? Да? Ты откуда? С того-то. С того-то района, я помню. Мой сосед тоже с того района. Он дружил с тем-то человеком, который дружил с тем-то человеком. Мы, оказывается, вообще родственники. Да? Вот у нас такое общение идет. Вот, альхамдулилля, дорогие друзья, все-таки в крови это еще есть. Откуда? Потому что Аллах Субханаху ва Тааля велит строго нам сохранять эти родственные отношения. Аллах Тааля в Коране говорит: бисмиллахи рахмани рахим.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به وأن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Аллах Та'аля говорит: те, которые нарушили завет Аллаха после того, как дали обет соблюдать этот завет, и обрывают то, что Аллах Та'аля сказал держать, соблюдать, они творят нечестие на земле. Им будет проклятие, и им будет плохой конец. Что Аллах Та'аля нам сказал соблюдать? Ай-юсаля. Вот это юсаль, васаля, да, соблюдать, то есть связывать или же держать в связи, это с этим связывает слово сыля туррахам. То есть сыля как раз от слова васаля. Сыля туррахам — поддерживать родственные отношения. Аллах велел нам это делать. Мы дали обет, мы поклялись Аллаху, что мы будем это соблюдать. Если мы это нарушаем, то мы будем прокляты. Тот, кто не знает свой род, своих родственников, не поддерживает с ними связь, он проклят. Элементарно. А проклятие — это самое большое несчастье, которое может постичь человека. Самое большое несчастье, потому что Иблис был проклят. Поэтому он пропал. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Василятур рахми хуснуль хулюк, ва хуснуль джавар, ягмурани дияр, ва язиданиль агмар». Поддерживание родственных связей, хороший нрав и хорошее соседство удлиняет жизнь и строит здание. Что это значит? Если люди в обществе будут соблюдать вот эти три вещи, это поддерживание родственных отношений, это хороший нрав и хорошее соседство, то будет все ровно. То есть все будет строиться, не разваливаться. Дома, дороги, сады и так далее. Потому что это отражение. Вот, например, вошли в город, видите разруху, знаете, значит, здесь нет родственных отношений, значит, здесь нет хорошего нрава, значит, тут не поддерживаются соседские отношения. Все. Это практически там, не знаю, 95% России, наверное, да? Заходите, вот если вы увидите это, значит, все дело именно в этом. Дело не в деньгах, не в бюджете. Ну и, конечно же, если люди быстро умирают, у них короткая жизнь, вот они три причины. Сейчас, чтобы долго жить, люди принимают БАДы, сидят на диетах, туда-сюда, а надо вот эти три вещи соблюдать. И, иншаллах, Аллах Та'аля удлинит твою жизнь. Поэтому иногда мы видим бабушек, которые слово диета вообще не знают. Здоровая еда, они ее вообще не видели. Они питались вот что могут. Руку даже могли не мыть, правильно? Могли там днями не кушать вообще, ничего. То, что есть, тем и питались как бы. Все гнилым питались там и так далее. Всю жизнь работали, что-то таскали на себе. Все у них болит, но им по 90 лет. Они живут. А человек буквально сидит на лекарствах, как говорится, все там, по последнему слову техники, науки, медицины, 60 лет, там 55 лет умирает. Все. Ничего с ним делать не могут. Вот поэтому, дорогие друзья, иногда здоровье, так скажем, да, или долгая жизнь не зависит от этих материальных вещей, а зависит от духовных вещей, среди которых поддерживание родственных связей. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: точнее, один человек пришел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и говорит: у меня, говорит, есть родственники. У меня есть родственники. Близкие родственники. Я поддерживаю с ними связь, и они со мной, говорит, обрывают эту связь. То есть не хотят со мной общаться. Я делаю им хорошо, они мне делают плохо. Все наоборот, да? Я мягко к ним отношусь, а они ко мне грубо, жестко. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: это действительно так, как ты говоришь? То есть ты действительно вот так вот делаешь, как ты говоришь? Он сказал: да, я действительно, говорит, это делаю. Тогда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: если, говорит, действительно так, как ты говоришь, тогда ты их кормишь огнем, наполняешь их рты
горячей золой или горячими углями. Пока ты будешь так относиться к ним, то у тебя будет помощник против них. Они тебе никак не могут навредить. О чем этот хадис? Вообще непонятный. Вообще непонятный хадис. Этот хадис о том, что, дорогие друзья, если этот человек хорошо относится к своим родственникам, а они к нему плохо относятся, значит, они его не любят зачем-то. По какой-то причине. Причина какая? Элементарно зависть. А завидовать можно по любому принципу. По любому. Глаза красивые, жена получше, красивее, машина получше, работа получше. Уже зависть есть со стороны родственников. Все. Здесь уже причины не надо. И вот, если этот человек перестанет делать добро своим родственникам, то те родственники сожрут его. То есть будут делать плохо все, делать так, чтобы тот вообще погиб. Опустился на самое дно. Но этого, говорит, не произойдет, пока он будет к ним хорошо относиться. А те в свои рты будут набивать горячий уголь, горячую золу. Наоборот, делать себе хуже только, а не ему. Вот о чем этот хадис. Понимаете? То есть, если родственники вам завидуют вашим успехам и не хотят с вами общаться, не надо от них отстраняться. Они все равно захотят сделать вам плохо. Самое элементарное – это говорить о вас плохо, гайбят пустить какой-нибудь нехороший. Все, это уже вредит репутации. Поэтому не надо говорить, они и так плохие, я с ними общаться не буду, они мне никто. Нет. Надо, наоборот, сближаться с ними. Пока вы будете делать на все их гадости хорошие дела, Аллах вас защитит от любого зла, которое они будут делать. Вот это, дорогие друзья, сохранение родственных связей, родственных отношений. Также Пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Ма мин занбин адждару ан юаджиля Аллаху ли сахибихи l'уқубата фи дунья мага ма яддахируху фи l'ахира мин аль-баги ва катигати рахм». Аллах Тааля, говорит, быстро будет наказывать тех людей в этом мире, и они, помимо этого, еще не избегут наказания в ахирате, в том мире, если они совершают две вещи. Первое – это творить нечестие, несправедливость на земле, тирания, да, так скажем, приступать права других. И второе – порывание родственных связей. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям также сказал: кто порывает родственные связи, получит наказание уже в этом мире. За некоторые грехи Аллах Тааля наказывает только в ахирате. То есть ты можешь жить припеваючи, греша, например. Можешь воровать, Аллаху а'алям, можешь убивать, например, да. Есть люди, которые, например, там свой народ гнобили, а потом убежали куда-то в другую страну и живут там хорошо. В Швейцарии там припеваючи в своем там отеле, там где-нибудь там в своем коттедже, они там умирают спокойно среди родственников. Ты говоришь, где справедливость? Просто Аллах Тааля может не делать ничего. Может оставить. Но если ты порываешь родственные связи, Аллах Тааля наказывает тебя уже в этом мире. И помимо этого, Он еще наказывает тебя в ахирате. Вот насколько это, дорогие друзья, страшный грех. Также Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: «Ар-рахиму мугаллякатун биль-гаш». Родственная связь – это, говорит, связано с троном Аллаха. С троном Аллаха связано. Почему? Потому что рахим и рахман – это однокоренные слова. Рахам – это родственная связь, а рахман – это имя Аллаха, милостивый. Это однокоренные слова. Сам Аллах создал эти родственные связи. Это от Него. И когда ты порываешь родственную связь, ты порываешь связь с Аллахом. Родственная связь, говорит, это связано с троном Аллаха. И эта родственная связь говорит: «Ман васаляни», кто будет соблюдать связь со мной, васаляхуллах, тот будет соблюдать связь с Аллахом. «Ваман катагани», а кто будет обрывать связь со мной, родственную, имеется в виду, катагахуллах, то будет обрывать связь с Аллахом.
Вот и все. Прямая связь идет с Аллахом, с родственными связями. Дорогие друзья, поэтому очень важно, чтобы вот мы, когда принимаем ислам или начинаем соблюдать ислам, чтобы мы сразу же начали относиться очень хорошо к своим родителям и к своим родственникам. А у нас получается наоборот. Мы приходим домой, мама, ты намаз не читаешь, ты джахилька, как минимум, да? Папа, ты, скорее всего, кафир. Да, вот так мы им объявляем, приходим домой. До этого ты жил нормально, ел их еду, они тебе деньги давали, одевали тебя, игрушки покупали, ночами не спали. Все было хорошо, никакого джахля не было, никакого куфра не было. Сейчас ты, альхамдулилля, намаз начал читать, ты уже пришел, ты джахилька, ты куфр, ты кафир, а ты мушрик. Этим родственникам не пойду, они жрут свинину, это водку пьют, один я хороший. То есть, как только ты стал мусульманином, ты стал плохим для них. А как ты должен поступить? Как только ты принял ислам, ля иляха илlallah, сказал, гусль взял, пришел, поцеловал маму руки. Все, сказал, я принял ислам. До этого, мама, я тебе ни разу руку не целовал, но Аллах мне велит целовать тебе руку и ногу. Мама в шоке, в слезах, он говорит, какая хорошая религия. Папе приходишь и говоришь, папа, все, ты для меня, Пророк ﷺ сказал, что отец владеет сыном и тем, что он владеет. Приказывай все, что хочешь, все сделаю. Помочь надо чем-то, деньги нужны, скажи. Хочешь, еду поднесу, ты сиди. Ты сидишь, отец заходит, ты встаешь сразу же. Отец, а ты давай, садись, утр. Они в шоке. Какая хорошая религия. Родственники водку пьют, ты приходишь и говоришь, вы для меня самые родные люди на свете, ближе вас у меня нету. И говоришь им, вот так-то, так-то, так-то. Я вот это не ем, объясняешь им и вам не советую. Красиво все. Не без какой-то агрессии там и так далее. И они в шоке. Они говорят, этот человек, он здоровался с нами там, да, как-то грубо общался, а тут вообще только хорошие слова от них слышу. И тогда вот ислам полюбит. Не будут подозревать ислам в чем-то. Не будут говорить, ой, мой сын там пошел в секту, скоро на него рюкзак оденут, он взорвет там что-то. Вот так люди сейчас боятся. Родители боятся за своих детей. Дорогие друзья, также Пророк ﷺ сказал, «Та'алламу мин ансабикум ма тасилуна бихи архамакум, фа инна силата рахм махаббатун фил ахли, маthратун фил мали, мансаатун фил атари». Пророк ﷺ сказал, изучайте свою родословную, чтобы поддерживать родственные связи. Что такое родословная? Шаджаря. У нас же говорят, знать 7 коленей своих, да? 7 своих дедушек знать. Но мы уже не знаем. К сожалению, эту связь нам оборвали в свое время. Мы отреклись от своих отцов, дедов. Когда стали коммунистами, мы сказали, они там выжили неправильно, мы построим новую жизнь, новое будущее. Сейчас мы отреклись опять-таки от своих дедушек, которые были коммунистами. Да? Таким образом, у нас вообще никого нет. Мы ни тех не знаем, ни этих не знаем. В итоге. Те, которые изучают свой род родственников, для чего их изучают? Чтобы хвастаться. Чтобы хвастаться. Они в архив идут, берут своих родственников, бабушек, дедушек там и так далее, составляют всякие там плакаты с родственниками, древо, да, и потом говорят, вот этот человек, он вообще мощный был, он вообще мощный. Он был очень богатым человеком. А это вообще, он был очень сильным. А это был очень грамотным. А это такой. А ты говоришь, а ты кто? А я никто уж, да? А я никто? Тогда зачем ты ими хвастаешься? То, что они были кем-то, для тебя это ничего не значит. 0. Для тебя это ничего не значит. Если ты никто, то ты их позоришь. Лучше не упоминай. Иногда говорят, вот, например, там дедушка был мулла, там бабушка абыстай, там. Я говорю, а ты кто? Намаз читаешь? Нет, не читаю. Не говори, не позорь их. Потому что если их сейчас разбудить,
Если их поднять из могилы и спросить, это твой родственник, это твой ребенок? Он говорит, да. Намаз читает, нет. Он мне никто, он скажет. Он от тебя отречется. Поэтому не хвастайся тогда лучше, если ты сам ничего не значишь. Поэтому сейчас родственные связи поднимают только для того, чтобы хвастаться своим родом. А пророк ﷺ сказал, кто хвастается своим родом, пусть возьмет своего отца за интимное место зубами. И не понимайте это по-другому, он сказал. И не понимайте это по-другому, он сказал. Кто хвастается своим родом, пусть возьмет своего отца за интимное место, за фалос, да, зубами, говорит, схватит, пускай. И не понимайте это по-другому. Вот для этого, для чего нужно изучение вот этого древа жизни своего, древа родства? Чтобы поддерживать родственную связь. Чтобы ты посмотрел, ага, от этого дедушки у меня вот это пошла эта линия, так. Они сейчас живут в Тамбове, съезжу-ка я к ним. Или, ага, вот эти линии, ага, вот здесь она, все, вышла замуж там за русского, дети стали уже все уруслар, маржалар, все христианами стали, пойду-ка я к ним съезжу, они живут в Воркуте. Пускай, да, они стали христианами, всякие может быть, но они твои родственники, съезжу-ка я к ним. Скажу, что есть такой родственник в Казани у них. Вот для чего нужно это древо жизни. Вот для чего это нужно. Вот это, дорогие друзья, говорит, пророк ﷺ говорит, изучайте, говорит, для этого. Поистине, говорит, родственная связь – это любовь среди родственников, это богатство, говорит, и это хорошая жизнь, хорошая кончина и долгая жизнь. Вот это, дорогие друзья, нам пророк ﷺ обещает, если мы будем поддерживать родственные связи. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم والجواد الكريم وسميع الدعاء.